Башкаланың Ибрахимов урамындагы юлларны циклендирәчәкләр. Күргәнебезчә, ул инде таушалган, буразналар, чыкырлар барлыкка килгән. Казанда имин һәм сыйфатлы юллар ил күләм проекты буенча 9 урамда асфальт яңартылачак. Гаврилов, Копылов, Барузи, Химиклар, Моисеев, Сибир тракты һәм Атар бистәсендәге Үзәк урамыда. Татарстанда юллар барыбер әйбәтрәк дип уйлыйм мин бүтән ниләргә караганда. Юлның халаты була яхшы, ләкин уна яз килгәндә барыбер пычрак. Кайбер урыннары бар, кайда аларны ясарга кирәк. Башкалада быел 2 күпердә циклендиреләчәк. Это мост по улице Школьная. Аның берсе Константиновка бистәсенең мәктәп урамында, икенчесе Кадышта Соломка елгасы аша салынган күпер. Это что касается непосредственно программы безопасной качественной автомобильной дороги. Быел Яршаллы һәм Түбән Каманы урап узучы трассаны Шәле Баулы юлының Алексеевск һәм Әлмәт районнары арасындагы участогын Казанда Горький шоссесындагы эшләрне тәмамлау бурычы тора. Вознесение трактының беренче өлешен 2023 елда кулланылышка тапшырдылар. Хәзер икенче участогы салына. Анысын түләүле итәргә җыеналар. Бәясе май аенда билгеле булачак. Икенче этабы 8 километрдан артык. Аны эшләп бетерер өчен 18 миллиард чамасы акча кирәк безгә. Шуның өчен федеральный жол идарәсе белән сүз алып барабыз. Правительственный комиссия үткәннән соң анда билгеле була инде. Күпме федеральный грантка туры килә. Без аның жартысын федеральный грант сорап җибәрдек. 9 миллиард дип әйтик. Калган 9 миллиардның жартысын республика бюджетын, жартысы инвестор бюджетынан төзеп бетәргә дигән сүз бара. Шулай ук 208 чакрымлык төбәк юллары төзелә һәм циклендиреләчәк. 28 күпер яңартыла. Узган ел республикада юллар салу өчен 240 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. М12 трассасы файдалануга тапшырылды. Аны төзегәндә кайбер районнарда юллар ватылган. Алар тәртипкә китереләчәк, диде министр. М12 төзегәндә 5 район электә региональный юллары белән, местный юллар белән biz менә обход М7 Нижнекамскны быел бирегә җыенабыз. Анда да Хайран районының юллары электә 1000 километрга якын ул юлларыбыз. Кем юлларны төзеде? Кайсы районнарда шул юллар бозылды, ул юлларны тәртипкә китерергә дигән сүз бар. Быел кар күп булу сәбәпле 27 районның автомобиль юлларындагы 132 урынны су басарга мөмкин ди җитәкчеләр. Прохождение паводка на данных участках будут организованы дежурства. Су баскан җирләрдә махсус инспекторлар кизү торачак. Алар машиналарны йөреп була торган урау юллардан җибәрәчәк. Хәзер күперләр янында эшләр башкарыла, су үткәрү трубалары чистартыла. Подрядчы оешмалар ком, таш һәм пычкы чүбе кебек кирәк яракларны әзерләп куйды. Буа районында ел сайын 2 күперне су баса, шуңа аларны вакытлыча ябарга туры килә. Бу Ширки Килдурас һәм Кыят авыллары янында. Язгы ташу чоры аеруча зур уяулыкны таләп итә ди җитәкчеләр. Мондый көннәрдә оператив төркемнәр тулы әзерлектә торачак. Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.